Buğdayını ötken nadağına 97 сумнан satsak, mine bugünkü günden уже жаңа товар 114 сумнан кайтты. Ценникларны атна сайын алыштырып торырга туры килә. Гүлзия Сәләхетдинова Мүлме авылында кибет тота. Бәяләрнең елны-елында артуына ияләнгән, быел бөтенләй бәйдән ышкындылар ди. Складлар бәяне арттыра инде. Жаңа бәя белән килгәч аларны да арттырмый хәлләр юк. Жаңа бәя белән кайткач без дә арттырабыз инде товарны. Әзрәк бәя артканны сисә алмый да чыгып киткән кешеләр бар. Арта инде. Авыл җирендә торганлык белән үзебезнең продукция булгачыннан süt almayız, süt үзебезнеке, сыйык май тагын алмыйбыз, үзебезнеке. Үзеңнеке булса да кибетнеке дә кирәк булып куя. Шуңа күрә күпчелек бурычны дәфтәргә яздырып ала башлаган. Шу бурыч дәфтәреннән башка булмый торгандыр инде ул бер кибеттә дә. Менә бездә дә нәкъ шушы хәл инде менә. Күп кеше күбесенчә яздырып алалар. Монсы инде шәһәр кибете, авылдагы кебек бурыч дәфтәре юк монда. Бурычка бирсәләр, ул монда да тулыр иде. Соңгатнадагына колбаса, май, йомырка, чәй, он, карабыдай, бәрәңгә, кәбестә бәясе арткан. Кишер, сыйык май тона итеп раз кимегән. Икътисад министрлыгы хәбәр иткәнчә, октябрьдә айлык азык-төлек кәрҗине бәясе 129 сумга кыйммәтләнеп, 4375 сумга җиткән. Сентябрьдә 4246 була. Бер ел элекке гөшөр белән чагыштырсак, хәзер республика халкы өчен тамак туйдыру 11%-ка кыйммәт кирәк төшә. Сизелә соңгы вакытта бер көндә кибеткә чыкмыйча калган көн юк. Үзем өчен дә чагыштырам. Кичә бер бәя булса, бүген уже арткан сыман сизелә. Ел башында бер суммага күбер бер алып буладыр иде. Хәзер инде ноябрьгә җиткән вакытта инде яртысын гына алып була шул суммага. Бүтін кіші әйтәйінді қазір, мына кибетке кірәбіз, говорят. Раньше или бір міңге, говорит, күпма, продукты аладырық. Қазір мына, говорит, кибеттен шығам, говорит, ақша жетмейінді, говорит, действительно, говорит, нәрсе алдым енді. Алдын бұнда очередь боларды. Бунда кишилер урамгача очередьте турарды. Шалбат караң, никого нет, пустой. Все подорожает, сплошное подорожание. Федераль шилтер булсынма күпләп сату базарымы хәл охшаш. Ит һәм аннан ярым фабрикатлар ясап сәүдә итүче эшмәкәр Азат Сәләхов сатып алучыны югалтмас өчен зыянга эшләгән чаклар бар ди. Тана ите 250 сум булган булса, хәзер тана ите 300 сум. Үгез ите күп артты. Үгез ите 270 сум торган булса, хәзер үгез ите тора 335 сум. Без бәяне бик үзебез арттырырга тырышмыйбыз инде. Бәяләрне арттырсак, халык йөрми башлый. Яшелчәләргә җәй башында ук бәя кисәк күтәрелгән иде. Моны үзебездәге запас бетү белән бәйләп аңлаттылар. Инде яңа уңыш җыеп алынса да, кәбестә белән бәрәңге бәясе артык төшмәде. Елның коры килүе дә үз эшен эшли. Бәрәңге уңышы узган елдан 30%-ка кимрәк. Дөрес, авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә күз башында булган ихтыяҗ кимегән. Эсселек үзенекен әйтте. Су сибеп үстерелгән мәйданнар булса да, шулык бәрәңге яшелчәләрне әйтгәндә ул су сибүдә бит әле шул себестоимостька шуның бәясенә керә бит аның. Шуның хисабына барыбер продукциянең бәясе үз кыйммәте зуррак булды. Кибетләргә без нинди бәя куярга икәнен диктовать алмыйбыз. Безнең менә бу ярминкәләр, алар как раз менә шул ажиотажны, халыкны более приемлемый, безнең рекомендованный бәяләрдән тәэмин итеп калырга дип оештырган чаралар инде алар. Күп өлкәләрдә бәяләр күтәрелде һәм аларның инде уртак менә шулай саны күпмедер дәрәҗәдә бигрәк тә уңыш ким булган чиракта аны инде аннан да ким итеп сатып булмый. Россия авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушев илдә азык-төлеккә бәя артуына ризыкка дөньяда булган ихтыяҗ белән аңлата. Министр әйтүенчә, быел октябрьдә бәяләр 3%-ка күтәрелде һәм 2011 елдан алып санаганда иң зур күрсәткечкә җитте. Министр яшелчә ит продукциясына бәя артуны күздә тотып, бу тармакта эшләүчеләргә ярдәм булачагын әйтә. Җитештерү мәйданнарын арттыру, саклау өчен инфраструктура проектлары эшләнәчәк ди. Самое первое хранилище. Нарманка хуҗалыгында бу эшкә алынганнар инде менә бу склад суыткыч ролен үтәячәк. Үзләре үстергән яшелчәне ел дәвамында саклый алачаклар. В основном работать. Суыткыч көзен һәм язын эшләячәк. Кышын вентиляция системасы эшли. Суыкны урамнан ала, экономиядә булачак. Барсында компьютердан идарә итәсе. Гомумән Татарстанда җыеп алынган уңышны саклар өчен яңа корылмалар төзеләчәк. Шундый зур программа башлана. Аның белән бергә нинди төр яшелчәне күпме үстерергә дигән төгәл планда булырга тиеш дип саный авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Илгизәр Гайнетдинов. Бүгінгі көндә сукырларча дип әйтгәндә, куштырнаклар эчендә бит фермер хуҗалыклардан, авыл хуҗалык предприятиеләрдән үзләренең планнарын төзиләр. Чөнки аларның даими килешү шартнамәләре дә, килешүләр дә юк.
менә шул продукцияны эшкәртүчеләр белән. Ягулык майлау материаллары ашламаларга киткән чыгымны исәпкә алып, авыл хуҗалыгына бирелә торган субсидия күләмен арттырудан да файда булыр иде, ди белгеч. Быел 25 сумнан 25 меңнән биргән булсак, 1 гектарга бәрәңге белән яшелчә җитештергән икән хуҗалыкларга киләсе елга 10% арттырганнарына мәйданнарын 10% арттырганнарына 40 меңнән 1 гектарга дәүләт ярдәме бирергә планлаштырабыз. Бүген яшелчәләр саклауга салынган, ә бу чиратында шулай ук чыгымнар. Белгечләр бәя күтәрелү туктамас дип белдерә. Чөнки яңа ел җитә, ә аның алдыннан гадәттә ихтыяҗ да, бәя дә арта. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.